Ленина Кокушкин авылында яшәүче Таисия Захарованы иртәдән юбилей белән котлый башлаганнар. Беренче булып күршесе килгән. Даче стихотворение прочитала. Сколько в море, в океане желтого песка, столько я тебе желаю счастья на века. Аннан районнан кунаклар кабул итте юбиляр. Таисия Яковлевна, уважаемая, мы вот сегодня из района приехали поздравить вас с таким большим событием для всех, с вашим юбилеем. Мондый игътибардан күңелләре тулып киткән Таисия Яковлевна район башлыгы һәм Россия президенты тәбрикләнмәсен үзе укыды. Сегодня у вас юбилей. Поздравляем с юбилеем. Таисия Захарова Тәтештә туып үскән, җирле педагогик училищены тамамлап, Питрәч районына юллама белән килгән. Гомере буе Бутырка башлангыч мәктәбендә эшләгән ул. 60 яшендә генә пенсияга чыккан. Мәктәптә эшләгән елларын сагынып искә ала бүген. Иң бәхетле вакытлар иде ди. Ире дә, балалары да ул вакытта янында исән-сау булганнар. Улыгына менә күптән түгел үлеп киткән. Бүген 2 кызы тәрбиясендә яши юбиләр. 6 оныгы һәм 4 оныгчыгы бар. Гаиләләре белән өстәл артында алар әниләре һәм әбиләренең 90 яшьлеген билгеләргә җыелачаклар.